исәнмесез. Без бүген караячакбыз сезнең белән татарча кино программагыз менә мондай булуыннан мен чынлапта мондай түгел инде. Без бар киносын карамыйбыз, кисәкләр белән генә карыйбыз инде. Чөнки киноның үзен сез үзегез карый алачаксыз. Магыз лайклар куярга, язылырга каналга. Без башлыйбыз. Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән тәкъдим ителә. Ауыртамы? Ауыртамы? Извините, я вас не понимаю. Как не понимаешь? Ты же татарин. Я чеченец. Чеченец? Да. Мохчы түгелме? А по-чеченски знаешь? Сунокчима цаха хари. Кадедас совирор. Чөпсі. Главврач шақыра. Ты мол татарин. Неге өзі шалтыратмаған қорыққанмы? Belki қорыққандырды. Тынышлансың Харишан. Темірлан, өтініп сұрайым сені. Әйтәсе килә, моны бу киноны бетерделәр бугай. Без аңлыйбыз инде нинди сүзләр өчен бетергәннәр. Анда булачак. Шуңа күрә тагын да кызыграк. Таныш бул. Тимур. Яш белгеч травматолог. Бізде бұлайда екі травматолог. Үшіншісіне керек болды. Шуңа күрә сені шақырдым да. Сөйле, мен аурулар күті. Сен инде күптән пенсияда, Тамерлан Медхатович. Нәрсә? Әллә синнән башка тормыш токталар дип уйлыйсың? Тимур Душанбедан эшкә чыга. Сенің кебек бош қулықларға түкірем мен. Кім соң сен? Білімің дейсең білімің. Ақылың дейсең ақылың жоқ. Атаңның кісесі қолын болғанға ғана мұнда келіп отырдың бит сен. Мен сеңа башқа жерге жиылмайым. Уйламада қабахат кішік сапыляк. Сабантуйга әзерләнәләр ахрысы. وآله أصحابه أجمعين يا ربنا مش شقلان عمل غيبتلر بزنا ربنا وزمنك رحمة من قبل يتوصلين والله حط أكيم شلك يلغشار بزنا ربنا وزمنك رحمة Больницадан нәрсе болды ол? Қоян білдің? Ғайбат бету тез келіп жетті. Тамерлан абай тағын қыланды ма? Енді хатын қызлар, ғайбәт ол бек тізді келі. Ішінен алдылар Тамерланны. Яшы бойынша. Ей, келіштірді енді шында. Қабахат. Kırıstağım bak. O koyun çıktı. Sıkıyla başladı. Бәйрәмне башлап, берне җибәрәбез мен. Yok, Kur'an aşından sun yaramayı kızlar. Ярар, Коръән ашы өйдә булды бит. İndi. Yarar, birevne gine yarı indi.
Әйде, со. Ярамый кызлар. Кыланып утырма, каникулда ярый. Барысы куркып алып киттеләр. Эй, исәнмесез, туганнар? Сәлам, абый. Исәнме, абый? Аллаһа шөкер. Менә су алып кайттым. Алыгыз, кайсыгызга кирәк. Мә, тот, менә бу су ичмасам. Бу шишмәс су ич. Әйдә, Фәрида, кайтабыз. Яшьләрем торсыннар. Меннән башка күңелсез банда, а? Бренди депутат инде. Алып кайтабыз да пешерәбез. Аның бер нәрсәсе. Юк, кирәкми. Все булган икән аңа. С горящей машины. В больницах 10 пострадавших, некоторые в крайне тяжелом Зайдайсың. состоянии. Сез нәрсә аңламыйсызмы? Монда бит кешеләр үлә. Син барысын да коткара алмыйсың. Ул хәзер синең эшең түгел. Аңла. Әтәй, сен бит инде хәзер травматолог түгел. Исеңдә тотылым. Мин травматолог, һәм травматолог булып калачакмын. Мин сине җибәрмим. Үтенеп сорыйм. Үтенәм. Сине Фәрида, башлама. Сине эшеңнән кудылар. Сиңа анда барырга ярамый. Монда кешеләр. Балыгны үтергә барыр өчен. Хасатыч. Сабыр итегез. Операция. Операционныйга. Танырдан Михатович, бу бик авыр пациент. Бауыры ярылган, эченә кан салган. Сен нәрсә? Сөйләр белә. Ул хәзер үләчәк. Операционныйга төш. Аны эштән кура кирәк, алар ике кул белән. Ә менә кайчан аның булышу кирәк. Михатович. Кем кертсен? Миңа бу монда эш күп булачак. Бу больница безнең үз белгечләребез җитәрлек. Тәмам кадарлар. Дөньян юк. Нәрсәгә? Ну, нишләдең син? Ул бит районның баш травматологы. Беләсеңме, ул миңа күпме булышты. Синең дә авариядан соң аякка бастыручы ул. Чыгар аны. Больниста тугышкан бит. Шуннан ни? Домада депутатларда сугышкан нәрсә хәр барсында утыртырга дигәнме? Митгач, миңа кирип чыгарсың. Өйдә юк ул. Кайчан кайта? Исән Фәрида апа, минем йомышым бар иде. Ул баш табиб белән сугышкан. Беләсең бит син аны. Ömrü буе дөрестлек өчен көрәшә. Ә без интегәбез. Ник монда нинди дөрестлек иде инде ул ишкән дә шабып киткән шул стаханәгә һәм монда кыйнашылган. Ки аны әйтмәгәннәр булышырга кешеләргә. Ул дөрес инде бу вакытта ул дөрес инде шунысында теге булышырга телүдә, ләкин белмим 50-гә 50 монда. Фәрида апа, безнең бит генада онкология. Я Ходаем. Каян килгән аңа ул шир? Ул бит авыл баласы. Җитмәсә летчик. Аның бит тазалыгы үгезнеке кебек. Каян белим. Тапкансың инде син дә. Керәшенне. Итеүләшеп. Мин әле итәсе идем теге аның тәресе булгач, бәлки ул крашенмәлле дип әйтәсе идем. Мәгән идем инде. Чынлап та дип әйтсәң инде, менә моны теге крашеннәргә ничек сез, алар сезгә ничек? Минем өчен яратам. Бар татарларны кем татар телен өйрәнә, кем татар телен саклый, кем сөйләшә, кем татарлык өчен, кем азат булырга тели, шулар өчен барысында. Хөрмәтле дуслар, бүгенге бәйрәмебезне дәвам итә булачак йолдызыбыз Гүзәл Юсупова. Гүзәл безнең күрше кызы. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен.
Kütmegende başım eğlendirgen üçün Elige şəğadi bulğan Bar nərsəni Ələnindi Sihri yemige dirgen üçün Ələnindi sihri Mixail abzay. Әмісіз? O, nesi direksen? Ескеткіш ұлым. Өз өзімді білгеннен берлі шушы шипмадан шәбі. Арай. Қаяқлардан егітлер, ненде ішлермей тарабыз. Yolsalarımız abzay. Yollar tutuyoruz bey. Bak edit. Ne нәрсе, қайтсағыз алып қайтам? Көкме, өзім ташырма. Yok indi kaktarız. Hoppa. Исәмісің ғи? Мына сол алып қайтты. Ай, рахмат жоқ. Бұлар кімдер кітті Тамерлан абай? Сен нәрсені кәш? Муслим! Муслим! Десе керегінде оларға бел білін бойдан. Қарты олайлар ма енді? Муслим! Ақша. Yok ақша. Сәрия апа, көрші. Қорқыныш бола башлай. Мен олардың өзім көрсем, әшін барлықта олар мені. Бұндай үш шекелер еме, бобай білен бейді нәсі болсын енді. Бұлардың тұтырға енді 5 минутыш машинасын ұрлағандар енді, ақшасын ұрлағандар, битлерін көрдік енді біз аларының. Тилдер, әлі ярар ақшағына ұрласағыз. Машина ұрлау, әлі кішіні, халтын қызына шылай тұры. Ойы матур. Михаил Муслим, жеңіл бар білен? Рахмет. Сен енді Муслим ешіткансыңдыр? Қашқын бандитлар турында. Иә. Алай былай сізге кірмендер ме? Жоқ. Көршілерге сізден ендедір тауышылар ешіткен? Нешіп келған олар? Балалар шайырышты. Балалар. Сәйір бұл. Сәйір. Көршілерінің балалары біз айды. Несі келған олар? Ол бит менің абай. Су алып келген қияртызарға. Нәрсе келғанларға керек енді. Олар бит бір кіші де түгіл. Ол. Мұнша ешігіне бәрдім. Мұнша ешігіне. Ярый. Демек бір нейді. Аңашылды Муслим. Сақ бол. Бек қорқыныш кішілер алар. Аңладың ма?
Сен алға таба ничек яшәргә җыенасың? Ничек яшәдек, шулай яшәрбез. Алар кире килмәячәк. Үзең күрдең бит. Үз күләгәләреннән үзләре курка. Мөслим, син ул үз күләгәңнән үзең куркасың. Күтеңне кысып пычмакта качып утырдың. Ал синең машина. Менә ишел мин бакарлыгачым. Матур. Ярый әле үтермәгәннәр. Менә шулай килеп чыкты инде ул. Ике алаптай мужик хатыннар безне яклый алмый. Әтәй, без бит чеченнар һәм дагестанецлар түгел. Син ни эшләсәң дә, сиңа күрешәң дә булышмаячак. Татар дип йөргән булабыз. Бер авырлык килеп чыкса, бер-беребезне яклый белмибез. Сынокчылар кебек, я адыхлар кебек мә бик якындаш түгел. Ничек тәдер булса, төзәтергә кирәк, ләкин мин үзем дә шундый интроверт кеше, мин алай эшли алмыйм шул. Белмим нәрсә эшләргә икән андый. Эштә. Моның кадәр Усманның эләккәне юк иде. Кара күпме кысыла тоткан. Бер чакырып сөйләми дә. Салам, Әмирлан абай. Айда! Күп шәйләр булар татарлар өчен. Әле миңа шыда бер вакытта теге алар инде оныттылар бу караклар турында әле кем бер кызны аларның дус кызны шулай әйтте. Ничектер оныттылар. Иге бер вакытча да ул кызык та теге алар икенче эшләре дә барган теге кеше бит инде һаман әшәкәй бер турында гына уйлый алмый. Бу дөресрәк тә кебек, ләкин барыбер табырга да кирәк өчен әзрәк әшәкәрәк күбрәк Фурак таксаң без. Алар бит икәү иде. Пычак. Пычак. Бездә дә кухня тулы пычак. Кем белсә инде. Хәзер дә куркасың. Куркам. Без татарлар куркаклар шул. Аны тигәлә. Әйдә, ишегә. Онытырга. Аны ничек яшәргә соң, Мөслим, туганым? Хәтерлисеңдер. Онытмаганнар икән. Әткәй мәрхүм бик яшьли иде. Иван Грозный Казанны басып кергәч, бик күп татарларны үтергәннәр. Исән калганнар инде. Кайсы урманга, кайсы тау куышына, кайсы утрауларга качып киткәннәр. Вакыт узып алар очрашканнан соң, бер-берсенә сорау биргәннәр. Исәнмесез? Исәнмесез? Менә шулай. Күп вакытлар узгач, бу сүз татарларның исәнләшү сүзенә әверелде. Әти җитәр. Риваятың күп булды. Риваят түгел инде бу. Бу чынлап та дөрес, әле иң кызыгы без ул елда гына бетмәдек. Без әле күп сугыштык. Шуңа күрә әйтергә кирәкми. Без ул елда гына беттек дип. Без әле күп тапкыр җиңдек тә, атылдык та, ләкин бердәмлек булмагач беттек шул. Һәм кемгәдер акча кирәгрәк булган, милләттән караганда. Нишләп утырасыз? Төн уртасы җитте бит инде. Кичә нәрсә булганын оныттыгызмы әллә? Хатыннарыгыз, балаларыгыз, күршеләрегез барлыгын. Сезнең бит туганнарыгыз, дусларыгыз бар. Генаны больницадан үләргә дип кайтарып җибәргәннәр. Ә берегезнең дә аңа ярдәм итәсе килми, шапкаланып утырган булалар. Үзем ашыйм. Бу шул караклар
булырлар мәллә? Геннадийның чынлап та 4-нче стадияны. Документларын карадым. Аның 3-нче стадия. Әле ярдәм итәргә була. Синең бит Казанда курсташың бар. Искәндәр. Шуңа шалтырат. Искәндәр. Без аңа ярдәм итәргә тиеш, Фәридә. Без бит туганнар. Дөрес, җаным. Бәлки ул да булышыр, коралларын тотарга. Бексанға қалынған тамирлан, сен бит врач, маңдай вақытта әрбір клиникада екенін сен бит яқшы білерге тиіссің. Ол бит сенің жақын туғаның. Biz onun bilan sira uchrasha turgan edik. Нишләсең сен шәһәрне ташлап ауылға киттің. Сен бит барабыз дайын сәләтле идең. Алтын қолды хирург идең. Авыл кешеләрендә кемдер дәваларга тиештер бит инде. Бұл ауруны шет елдә дәвалыйлар. Германияда. Тик сез анда акча булмастыр дип уйлыйм. 1,5 миллион кирәк. Бәлки күбрәк тә. Бик кыйммәт. Нигә әлсин бездә акча юктыр дип уйлыйсың? Без зур гаилә. Сеңлем, мин сөйләштем. Операциягә 1,5 миллион акча кирәк. Абый, машинаны туктат әле. Aliya, singlim. Bo'ldi, tinchlan. Tabarmiz, oqshasini tabarmiz. Ko'plar ishmiz. Biz bit islomovlar, singlim, tabarmiz. Ай. Кибәтә бигрәк зур икән. Булай ук дип уйламаган идем. Ул сырарга килә хәзер мәле туганнардан. Бу әзергә бергә шаган теге. Breaking Bad ишеткәнез бармы? Монда да ниндидер бабай. Акча кирәк. Анда да шундый кешенең аларда да кешенең шундый авырту. Абый, нигә шалтыратмадың? Йомыш бар сеңлем. Телефоннан сөйләшә торган сүз түгел. Вакытсызрак килдең шул. Ярар, 5 минутым бар. Әйдә сөйләшик. Сеңлем, мин бик начар хәбәр белән килдем. Диана бик каты авырый. Күпме кирәк? 1,5 миллион. Беләдер мин безнең авылда җыен хыялы яшәгәнен. Абый. Бер атнадан соң балаларның туйлары. Кияү ягыннан әтисе дә, әнисе дә, хәерче битләре дә юк. Ну барысы да минем өстә. Карал абый, әйдә бу темага соңрак сөйләшербез. Туйда син чакырылган, менә туйда сөйләшербез. Ярыймы? Ярый. Сеңлем, бик яхшы хәбәр бар. Әйе. Дианага операцияны Германиядә ясаячаклар. Абый, син шунда әйбәт кеше икәнеңне белә идем. Германияга кадәр шалтыратырсың дип уйламаган идем, абый. Ләкин әйбәт түгеле 1,5 миллион була. Тик син абый беркемне дә тыңлама. Үзең эшлә.
Абый, Германияда аңа булышачаклар бит инде әйме. Немецлар усталар. Дарыңны эчәргә онытмадыңмы? Әле тагын 5 минут бар. Абый, качан юлга әзерләнәләр инде? Менә ашыгырга кирәк. Акча табасы бар, шуның өчен килдем. Син нәрсә бездән акча сорап килдеңме ни? Не әйтсәң дә туган бит. 1,5 миллион акча кирәк сиңа. Абай, син безнең ничек яшәгәнне белмисеңме ни? Казанда 2 кыз укытам. Алар өстенә ирем диабетик. Мен бит сездән 100 мең сорамыйм. 50 меңме, 10 меңме шунда. Күпме булдыра аласыз? Туктый. Ник син Генага гына җыясың соң? Бер иштән Хариска да җый. Ул да ширле бит. Син бит абый бик әйбәт кеше. Безгә дә булыш, ә? Демәк, сез бөтен дә бирә алмыйсыз. Юк безнең абый акча, юк. Ул Генага бер кеше дә бирмәячәк. Син анарга каршы үзең кытырттыңмы? Ул тегәндик, ул мандай. Әтияни аларның туйларына да бармады абый. Билмән булдыгыз, билмән булып калдыгыз. Күрәйин, бөтен кәефне бозды. Мен монда кисемләр белән алар шундый бик хәлне дөрес күрсәттеләр, бик чын барлыкта шикелле күренеп тора, ничек ул булай кисеш шу. Кайбер кеше ошамый, ул шу менән шуны кисәкләп, мен ошады, бу чынрак күрсәтте шикелле. Абый, исәнмесез? Абый, исәнмесез? Biz seni Sabantuyga киттек, Василь. Кайтмыйсың, а? Күреп торасың, безнең монда үзебезнең сабан туебыз. Бигрәк матур урында эшлисең икән, әнә карамый абый. Бүген бар, иртәгә юк. Күреп торасың, безнең монда үзебезнең сабан туебыз. Чәй эчәсезме, чәй? Рәхмәт. Чәй керт. Чеп кенә килгән идек, рәхмәт, Василь. Василиным, без сиңа бик зур йомыш белән килгән идек. Менә Талия апаңның иптәше бик каты авырый, 3нче стадия. Абый, утыр. Утыр әле, утыр, сит кеше түгелсең дә инде. Үзегез ни хәлдә яшәп ятасыз? Һәйбәт Аллага. Улың ни хәл? Һәйбәт. Җиңгәй. Молодец. Һәйбәт, барсы да эшли. Тимур үсәме? Үсә, Аллага шөкер. Баянда уйный, баянчы булам ди. Артист. Яхшы. Талия апай. Борчылма. Елмай. Мин сезгә квота алырга ярдәм итермен. Миңа документлар гына кирәк. Паспорт, страховка, полис һәм Германиядагы счет. Барысы да бар. Бар да бар. Ну, син, Талия апа, җитез. Атна ахырында шылтыратырсыз. Шундый туган булса бит икән. Гена. Василий акча табам диде. Син Германияга барасың. Син тереләчәксең, җаным. Рәхмәт, Талия. Начальник булды, а? Нинди дәрәҗәләргә иреште. Не әйтсәң дә безнең нәсел, исламовлар нәселе шул инде. Белмим, Тимирлан. Эше күптер инде. Сәлам. Василь шалтыраттымы? Юк, атна буе шалтыратам, телефонын алмый. Начальство шулай ул. Монда гына көтеп тор. Ялганадымы ни? Шитек. 20 мең тора. Сатырсың? Син нәрсә? Төп нигезне. Әткәй нигезен бетергә телисең. Барыңга утыртмыйсың. Помидор үстермисең. Бер көтү сарыктан 5-6 сарык калган. Җитмәсә, сабан туйда урлаган, ситегеңне миңа сузасың. Мискин син, уятсыз. Рәхмәт. Сеңлем. Кайчан карама бер үзең йөрисең? Василь тагын килмәдеме? Сез белмисезме ни әле? Аны бит кулга алдылар ул сау астында. Сез аңа өметләнмәгез инде. Ул берни дә эшләтә алмый. Нәрсә өчен? Хәзер яшьләребез тотлар өчен сүзне Кәләш ягыннан килгән туганнарына, Исламовлар гаиләсенә бирәбез. Рәхим итегез. Исламовлар гаиләсендә, безнең гаиләдә тагын бер туй. Балалар,
Мен сезгә бәхет телим. Бәхетле булыгыз, бай булыгыз, күп итеп балалар үстерегез. Менә без бөтен исламовлар җыелып әйбит. Сезне котларга килдек. Тик безнең арабызда бер генә сеңлебез юк, Талия. Ул килә алмады. Аның ире дә, уллары Тимур да килә алмады. Чөнки Талияның ире бик каты авырый. Аңа кичектергесез операция кирәк. Балалар, шуннан чыгып минем бер тәкъдимем бар. Бәлки без менә монда җыелган бөтен акчаларны җыеп, Талияның иренә ярдәм итәрбез. Мин сездән үтенеп сорыйм, балалар. Ярдәм итегез. Бу акча безнеке. Балалар өлеше. Бүтән кунаклар чын күңелдән бу акчаларны балаларга бүләк итте. Нишләп Генага булсын әле ул? Аннан соң шундый юмарт булгач, өеңне сат. Бирмим акчаны. Бу шаяру, бу бары тик шаяру гына. Ә хәзер музыкаль тәнәфес. Бирек моторы. Боланlar. Әте. Қойда ересің сен? Мен сені түні бойы ізләп ерем. Әте, балашаға болмайын. Қойды. Анда әне бұршыла. Барысы да буш сүзләр. Исламовлар гаиләсе. Duydum senin ohmaklыкlarından. Bütün kişi aldığında uyatlı itti. Nesi şu diyen altından giriysin ha? Eşe güldürüp. Ник син үзең беренче иттең аны бугай? Үзе башта әйтмәдеме ул аны? Мин йортны сатам. Башка чарам юк, мин сүз бирдем. Өйні сатасың екен. Хатынсыз да қаласың. Айрат Устамовичтің бір шарты бар. Бүтін мебель де қолдарға тиеш. Алса қалайын. Тағын бір нәрсе. Сіз бізге ашықшыны бермедіңіз. Айрат Устамович, әне он оста елға. Ей, шында. Бу бик күңелсез булачак, тагын әле тозара алмаса кешесе Германияга барасы, әле ансы тозара алмаса, белмим инде. Бик күңелсез булачак. Булмайында яңа фатирың. Неге машинаны қалдырдың? Мен бит аны сиңа бүләк иттем. Нәрсе керек мен сен ішіріп өткен машина. Сенің арқада әне аздан қойға кетті. Әте, әгерде бірерсен ярдәм итәсің келейке, менә миңа ярдәм ит. Миңа да акча кирәк. Үз фатирым юк, ухрага керәсем бар. Менә булыш миңа. Сен бит булышмыйсың. Сен бит врач, сен бит аның үләчәген барыбер беләсең. Хәзер булмаса ярты елдан соң. Могҗизалар юк. Могҗиза? Сен могҗиза дисең. Әкші өзі мұғжиза түгілміне? Біздің халық мұғжиза түгілміне? Кіші ғұмыр мұғжиза түгілміне, ұла? Әти, туйдым мен сенің әкиетлерден. Әйдет, жиен, кеттік. Сен мені қай алып барасың? Рек палатыға. Нәрсе қалған мен анда? Келесіден баш тартам деп ғариза язасың. Жөлер екенсің. Барыбір булышсалар да кеше күп яшәй алмаячак инде, 1-2 елга инде ул. Туганнар бер-берсенә булышырга тиешләр инде. Әсе булса да, бу инде бик тә күңелсез, алар
бердә булышмаганы. Китәбез, абый. Демәк, сау булашыр чак җитте. Мин бик куркам Тимерлан. Нәрсәдән куркасың? Операциядән? Син уңайсыз хәлгә калдырдан куркам. Син миңа бик күп булыштың. Икебезнең арада булган хәлләрдән соң мин дә бик күп нәрсәләрне аңладым. Әгәр дә без бер-беребезне якламасак, безне беркем дә яклый алмаячак. Мин синең исән-сау терелеп, кайтуыңны теләп калам. Рәхмәт. 4 ай узган. Шулай буласын да әйткән идем. Икенчелекләре белән бик каты ала. Теге бер җирдә менә булай, икенче җирдә менә булай. Соңгы сулышына кадәр халкыбызның язмышы турында, татар теленең, мәдәниятенең, әдәбиятының язмышы турында бер чыгып яшәде. Соңгы елларда менә телебезнең даирәсе тараюы, мәктәпләрдән кысрыклануы аны бик нык борчый иде. Ләкин ул ышанычын югалтмады. Киләчәктә татар теленең яшәвенә ышанып, бакый дөньяга күчте. Бик күп сынаулар кичтек диде ул. Бу сынауларны гына исән-сау үтәрбез, иншалла, дигән ышаныч аның күңеленнән бер качанда. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi. Ул крашен булса аны булай итмәсләр иде. Көчле ясадылар моны. Шуны күрә мин уйладым, ничә мөселманчаны күмәләр икән дип. Менә булар арасында сезгә кергән кешеләр бармы? Менә беренчесе шушыны кызны харап итте. Һәм икенчесе пычак белән җирде. Мы же знаем, где ты живешь. Ә мин хәзер беркемдән дә курыкмыйм. Булды, рәхмәт бар. Бу инде бар яшәүләрне булды. Дөрес иттең. Әле берне бәргә дә курыксыннар өчен. Ишек ачык кирегез. Бик кичле генә булды инде. Ни хәлдә яшисең? Күрәсең, абай ябыштыра. Фәридә ни хәл? Белмим, казна кайда ахыры. Абый, мин теге ике бандитны полициягә бармагым белән тотып күрсәттем. Накаш. Тимерлан, ишетәсеңме мине? Мин башка яшисем килми. Барсы да бушка. Тимерлан, ишетәсеңме мине? Сез инде бу аңгыра. Мин барсын да беләм генә. Якын килмә. Кит. Нигә сез мине кабул итмисез? Гомер буе кабул итмәдегез, Тимерлан. Мин дә бит синең кебек татар. Нигә син миңа булышасың, минем өчен тырышасың? Син бит гомер буе миннән көлдең, мәсхәрәләдең. Син бит минем аркада бөтен тормышымны боздың, Тимерлан. Нишләп? Ай. Синнән бит барысы да йөз чирделәр. Хатының, балаң, Тимерлан! Минем өчен җаның бирергә әзер. Я. Әйт, кем көчлерәк? Сез Талия белән минем бөтен тормышымны шәлпәрәмә китердегез. Сез бит барыгыз да мине хыянәтче керәшен дип кенә йөрттегез. Бу сүзләрне ишетү минем өчен җиңел булды мәллә. Мине бу дөньяда Талиямә булган мәхәббәтем генә яшәтә. Кул салларга уйлаган. Кем? Диана. Метастазлар яңадан башланган ул үлә. Соң шуны өйдә әйтеп булмыйдымы, яки телефоннан? Аңа операция ясарга кирәк кичекмәстән. Бездә Тагынмы? онкологияны дәваламыйлар.
Мен ол операцияны өзім жасайшақмын. Мен бітке көрік. Бар кет. Фарида, меңа сенің ярдамың керек болacak. Кет. Сен шерлейсің, Темірлан. Фарида, мына сен көп кішілерді тігі дүнияға сатқан кіші. Көңілсіз енді бұл, сіз менен білен қаман шулай нашар болдығыз деп, нашар болуға керек менде анындай кішілер үшін татар болып қалуы ол ең мөһим. Сен мұның нәрсе екенін білесің. Мына айт сен меңа, айт, кіші өлгенде нәрсе ойлай, дұрыс етемегенін деп ойлай. Һәм шуның білен алдан өле. И назначить ему наказание в виде лишения свободы сроком на 4 года. И шынапта шындай көңілсіз. Менің мұның ішінде бір қадар көп ішледі. Шуның үшін барысы. Не ішледік біз? Ник шунда бірібіз тұрып обыны yoqlab бір сөз. Міне сен аданлықлы татар нәсілі. Исламовлар генін яратмадыңыз. Ол бит татар түгел, Крәшін. Абыйның не зияны тиді? Крәшін татары. Бірлешіп, ұлы қасырет келгенде. Қолға қол тұтынышып, жеңіп шығарға. Біз жоқ. Жоқ! Бір нәрсешлерге керек бісен жоқта. Соң, бұлай ғана отырып болмай бетінде, біз алға таба нешік яшарбыз соң? Әнесе, сен бет бұлдыра аласың. Нурия, Мүслим. Ник дәшмейсіз соң сіз? Шоқақландыңыз мәлі, тіллеріңізді еттіңіз мәлі! Исламовлар! Мамонт, салам алейкум. Şu Zaynski bir şu başın Ermek'in Demirlan vazir koykandan operasiya etdi. İyi olmuş. Telefon hayır şu vaz için adresini olsun kaldı lan. Сария! Шагали! Салам алейкум. Исәнмесез? Не пугайтесь, я Анзор. Приехал из Чечни. Вылечил моего внука. Я знаю, что у него неприятности. Я очень сожалею. Рата передать ему как самому достойному из мужчин. Шундай бір нәрсесіз мәлі, бірінендей білсіз, бірінде орқасыз. Біздің білен бір нәрсе болса, біз бір-бірімізде бір кішіне болышмайыншақ біз мәлі. Мұнысы жоқ, шынапта енді оларының яқынырақ, лекен біз шындай қадәрге кішсіз мәлі екен. 4 ел озған. Бәлки менә бұл күрсәтер бар туғанларға бірге болырға керек екен. Исәнме сіз, туғандар?
Рахмет туганнар, рахмет. Нәрсә бу? Синең? Біз бірге жиылып, сенің үйіне сатып алдық. Біз де бірлештірдік. Бізнекі абый, бізнекі. Өскән, егет булган. Иде ол ойнайлы, иделі. Мөхиме ибет биткәч инде. Авыр үзе барысын күрәсегез килсә, бар киноны бергә минем язымлыкта ул. Миңа донатлар җибәрегез. Минем channelга бик каты булышачаксыз. Мин моны үзем эшлим. Миңа булышады, чөнки чынлап та күрсәтә безнең иң мөһим начар җиребезне без бергә түгел. Шуңа күрә нәрсәдер өйрәнеп тә була менә моның белән. Миңа ошады, сезгә ошаса лайк куегыз, коммент языгыз, нәрсә кайсы җир ошады, күбрәк ясаргамандай. Белсәгез, мин белми торган киноларны бик шундый сирәк булган, сирәк очраша торган киноларны белсәгез, миңа җибәрегез, бергә карарбыз. Миңа бик ошады бу. Сау булыгыз.